Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Тәрәзәң пластиктан булса, соклан, шәһәрдә мошенниклыкның яңа түрі барлыкка килгән. Янгыннар саны арта, Подсолнухи бистәсендә олы янгын чыкты. Фирдус Темаев һәм Нанам җомга кичен һәм ялларны ничек күңелле итеп уздырырга. Шолуда кешедән алдап акча алуның яңа түрі ешайган аферистлар тәрәзә куючы фирма исеменә шалтыратып, пластик рамнарга диагностик уздырырга тәкъдим итәләр. Өйгә кертсәң, алар тәрәзәнең тыгызлау резинасын алыштырырга кирәк дип башлыйлар һәм бу хезмәт өчен тәрәзәнең ярты бәһасын сорыйлар. Ничек 40 алдарлар тузагына эләкмәскә хәбәрчеләребез материалында. Ялган белгечләр гадәттә тәрәзәгезнең резинкасы тузган, хәзер алыштырмасагыз җилкерә салкын була диләр. Өлкәнрәк кешеләрне пыяласы төшеп китәчәк дип тә куркыталар. Бу кешегә кирәкле түгел хезмәтне көчләп тагу дип бәяләнә. Алдакчылар моннан яхшы файдалана. Мошенниклык түгел. Без бит үзебез ризалашабыз һәм акча бирәбез. Шуңа да хукук саклау органнары мондый ялганчыларга ышанмаска киңәш итә. Ни в коем случае в квартиру их не пускать. И если уже люди собрались действительно ремонтировать свои окна, ставить там новые пластиковые окна, то уже обращаться в те фирмы, которые себя зарекомендовали. Шәһәрдәшләребез ни өчен алдарлар тузагына эләгәсең? Чөнки сатучылар кешегә исем, фамилиясе белән мөрәҗәгать итә. Яшәү адресен да әйтеп бирә. Бу әлбәттә инде ышаныч уята. Сорау туа. Бу аферистлар абонентның номерын, башка мәгълүматны каян аласың? Без җавапны IT белгечләрдән сорадык. 2 юл кулланыла. Беренчесе, кайбер компанияләрнең намуссыз хезмәткәрләре мәгълүматны сата. Икенчесе, ачык чыганаклар. Интернетта оешма предприятиеләрнең базалары бар. Шуңа да һәркем саклык чаралары күрергә тиеш. Персональ мәгълүматыгызны файдалануга рөхсәт биргәндә игътибарлы булыгыз. Телефонны читләр шалтыратмаслык итеп килергә кирәк. Вы можете установить это приложение, допустим, на свой телефон, и уже при входящем звонке будете видеть то, что этот номер числится у этого сервиса в базе, и были факты там, рассылки спама с этого номера. Соответственно, вы можете уже там трубку не брать, закинуть номер в черный список. Беренче июльдән персональ мәгълүматны таратуга җаваплылык катгыйланды. Бу барлык компанияларга кагыла. Алдагы 2 елда алар үз сайтларын тәртипкә китергә бурычлы. Моны тикшерәчәкләр. Персональ мәгълүмат сакланучы компьютерлар аерым бүлмәгә сак астына куелырга да мөмкин. Әлеге таләпләр үтәлмәгәндә компаниялар штрафка тартыла. Бу чаралар аферистларга юлны ябачак. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бүген төнлә янгыннан саклау идарәсенә Подсолнухи бистәсендә йорт януы турында хәбәр килә. Зыян турында хуҗа үзе шалтырата. Йорт, гараж, мунча бер түбә астында урнашкан була. Янгын мансардада чыга. Шуңа күрә ялкын өске якны камап ала. Ут белән 4 бригада көрәшә. Данный дом находится в стадии строительства, то есть внешне он построен, еще внутренняя отделка была не закончена. Со слов хозяина имущества, он приехал вечером покормить домашних животных, затем пошел отдыхать. В этот момент он услышал треск на мансардном строе. Поднявшись, увидел, как искрят электропровода и уже горит обшивка дома. Коткаручылар йортның беренче катын коткарып калалар. Ут чыгуның сәбәбе кыска ялганыш булырга мөмкин. Янгынның мәйданы 90 квадрат метр тәшкил иткән. Татарстан буенча Роспотребнадзор идарәсе Төркиядә ял итүчеләр өчен электрон кайнар линия ачты. Татарстан халкы мөрәҗәгатьләренә Турция дип язып ведомствоның электрон адресына җибәрергә тиеш. Мөрәҗәгатьтә Төркиядә кайсы вакытта булуыңнан, хәлең начарланып китү көне вакытын, авыру билгеләрен, контакт мәгълүматларын, ял итү урынын, кунакханә исеме, Россиягә кайту вакыты, медицина ярдәме сорап ял вакытындамы, кайткач мөрәҗәгать иткәнсеңме, шулай ук туроператор һәм иминет компаниясе исемен барысын да күрсәтергә кирәк. Республика курортларында эпидемиологик вазгыять начарлану турында хәбәрләре булу сәбәпле Төркия сәламәтлек саклау министрлыгына Роспотребнадзор белгечләре шул хакта хат юллаганнар. Бүген Чаллы төзүчеләр көнен билгеләп үтә. Быел тантана һәм бәйрәм чаралары мәйданда уза. Бу сәгатьләрдә анда зур бәйрәм бара. Төзүчеләрне хөрмәтләү иртәнге бистәсендәге Батынчу һәйкәленә чәчәкләр куйдан башланды. Кичке 5-кә халык мәйданга җыелды. Анда төзелеш индустриясе күргәзмәсе оештырылган иде. Аннары концерт башланып китте. Шоу программада татар эстрадасының популяр җырчысы Фирдус Темаев һәм Нана төркеме катнаша. Аларның чыгышы 8-ләр тирәсендә башланырга тиеш. 10-нчы йортта бәйрәм салюты. Сез әле өлгерәсез. Безгә шәһәр бүләк иткән ветеран төзүчеләрне, хәзер төзелештә эшләүче шәһәрдәшләребезне һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз.
Rizayedin Fakhriddin Tajiddin Yolshigül Tatar halkının on bilimli ituge zor ülüş kürtken mağrivetçileri. Onların isimleri bizning Kama boyu tübegi bilen de beylem. Din galimi yazışı Tajiddin Yolshigül Kurşi Zey tübeginde boğalar okutkan, kitaplar yazgan, tabiplik etken. Kişi onda mağrivetçinin mirasın öğrenu hem saklav maksatından okullar uzdı. Respublika kulem şarada bizning şolı din ehlileri de katnaştı. Biz bugungi kunda alsak Tajiddin Hazretning bir kitabın ol Risale-i Gazize. Endi ol qizi ana Gazize ismine bag'ishlanib yozilgan. Ham endi biz shundan ko'ramizki, bu bizning butun bolalarga da qarata tarbiyaviy masalada yozilgan kitap bo'lgan. Ham endi har vaqtda da bizning madrasalarda shu kitapni shogirdlar o'qiganlar, ham endi bugungi kunda da aktual, ham har bir oilaning ol aytirga kerak ustal kitobi bo'lirga tegishli kitap. Ertege fizkulturuşçular günü hürmetine Şalıda Kama yarım marafonu bulam. Start Ozatlık Meydanında fontan yanından birilen birinci bulup yuguruşunu 3. ortada boğalar boşlap jibere. Etip yarış 21 kilometr 100 metrga yuguru 16 saatte bulam. Bu yılında katnaşıcılarını kızıklı yangalık küte. Trassının koy bir urunlarında yuguruşçular üstüne holly buyağı siptirileşecek. Uyuşturucular bunu marafonga yem üster dip isepli. Şalıda tağın bir köngülaşı urunu üsteldi. Bu Velikan yurtım. Kişe tantanalı tüste attraksiyonu açtılar. Animatorlar xalqını oynattı. En aktiv kişilerge şoqru biletleri buleklerde birdiler. Zor kişi yurtunda özüngni bik kişkine etip hisetesin. Tamaşa yanvar oyuna kadar işli. Шкаф зорлығындағы қойыртылған сүт банкысы, бала бойы иннік, зор-зор ойыншықлар, алағайын башмақлар һәм башқа бик күп әйберләр зорлығы белән шакка тора. Әйтерсең лә монда великан яши, һәм ул азга гына чыгып киткән. Аттракцион тәэсирләндерә. Алар Россиядә 6 гына икән. Экспонатларны без яңадан ясаячакбыз, кертәчәкбез, арттырачакбыз. Балалар белән бергә шатланыгыз, фотоларга төшегез һәм яхшы кәеф белән Дом Великанадан китегез. Күңелле ял итә. Гигант шырпы каплары, җиһазлар, монда кызыклы фотосурәт ясарга була. Бу аттракцион бер баланы да битараф калдырмас. Зур әйберләр монда бик күп. Һәм аларга өскә менергә була. Аның өстләренә менергә була. Һәм аларга карарга. Миңа иң ошаганы кубик Рубик. Чөнки ул селкенә, чын кубик Рубик шикелле, ләкин ул күпкә зуррак. Миңа тоела бу великан ие шикелле, чөнки монда бөтен әйбер олы һәм чын идә шикелле тора. Великан йорты көндезге 10-нан кичке сәгать 10-га кадәр эшли. Билет бәясе 250 сум. 3 яшькә хәтле балалар бушка керәләр. Bu sizge әзерләнгән соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле ялар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты .ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты .ру. Успей купить с выгодой. Как живут люди, страдающие от артрита и радикулита? Слышали, погода меняется? Да, я утром намазалась кремом Долгит в желтой упаковке, и теперь мне все нипочем. Крем Долгит помогает устранить боль и имеет противовоспалительное действие. И я пойду намажу. Что-то суставы ломит. Долгит. Немецкое качество по доступной цене.